Үзәк паркта яктыртуның булмауы турында яшәүчеләр дәүләт мәгълүмати системасына агымдагы елның гыйнварында хәбәр итә. Район башкарма комитеты башкару вакытын 1 июльгә билгели. Безнең жительләр освещениегә замечаниелар ясаганнар иде инде. Без былтыр бу эшне планирует итеп, быел эшне башкарып чыктык инде. Бүгенге көндә безнең освещение паркта әйбәт хәлдә эшли. Аноним рәвештә куллану өчен җайлы һәм кискен проблемаларны хәл итү мөмкинлеге. Шикәрчеләр микрорайонында яшәүчеләр дә шулай дип санаган мөгаен. Аларның порталга урнаштырган мөрәҗәгате дә җавапсыз калмый. Урамга 25 ел асфальтның булганы да юк. Биредә яшәүчеләр порталга шундый исемдәге гариза урнаштырган иде. Хәзер аның статусында шишелгән дигән язу тора. Нәтиҗәсе күзгә күренә. Тельман урамында хәзер өр-яңа тротуар. Бу гариза узган елны 2 ай дигәндә хәл ителә. Халык контроле системасының 5 елдан артык эшләү дәверендә 1700 мөрәҗәгатькә уңай җавап алынган. Агымдагы ел башыннан безнең 179 заявка килде бит инде народный контроль системасы аша. Аларның 127се безнең шишелде, планга кертелде 36 заявка, 9 заявка әле безнең эштә пока и 7 заявка буенча безнең алар кире кагылды. Порталга килгән заявкалар арасында инде иң еш килгәннәр була шәһәрне төзекләндерү заявкалар бу 40%. Системаның югары нәтиҗәлелеге халык контролен яшәүчеләр арасында популяр итә ди шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе. Узган елларда гына да муниципалитетның ирекле ярдәмчеләре 30лап яңа хәбәр урнаштырган.